Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Хәерле кич, исәннәрмесез, мөхтәрәм телевизор караучылар, мөхтәрәм килгән кунаклар, жюри әгъзалары, барча юмор сөюче дусларга сәлам! Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән Бөтендөнья татар яшьләре форумы Team TV телеканалы ярдәме белән Шалт Мөхәммәтҗан проектын тәкъдим итәбез! Барыгызга да мәгълүм, дуслар, безнең инде монда юмор бәйгесе, шаяртучылар, стендап, миниатюра һәм импровизация жанрларында 10 мең сум акча өчен көрәшәчәкләр. Әйе, шартлар бик тә гади. Кайсы шаяртучы безнең жюри әгъзаларын, тамашачыны ныграк көлдерә, шул җиңүче. Бар да гади. Ике бәйгедә без сынарбыз шаяртучыларны. Беренче иттереп без аларның әзерләнгән чыгышларын карарбыз һәм ике өлешкә бүленгән импровизацияне дә без сезнең белән күрербез. Һәм инде бүгенге чыгышларны бәяләүче хөкемдарлар белән таныштырып китим әле үзегезне. Әйдәгез әле кайнар алкышлар биреп һәрберсен сәламлибез. Безнең блогер дустыбыз, юморның гомумән якын дусты Татар малай биредә. Әйдә шаяртның да, әйме. Шалт Мөхәммәтҗанның да бер чыгарылышын да калдырмыйча инде йөри торган тугры жюри әгъзасы, тугры хөкемдары Линария Мөслимова. Һәм иптәш Сирень Бәйрамов. Жюри әгъзалары белән таныштык. Хәзер инде шаяртучыларны чакырырга вакыт. Хәзер без э, беренче иттереп шаяртучыларның әзерләнгән чыгышларын карыйбыз. Беренчеләрдән булып бирегә чакырасы килә эстрадабызның популяр артистын, иң дәртле җырчысы, Алтын Барс премиясе лауреаты Рамиль Закиров! Сәлам барыгызга да! Әйдәгез үзегезгә алкышлар биреп алыгыз әле! Менә бит. Кәефләр шәп. Дуслар, минем исем Рамиль Закиров. Һәм мин популяр, талантлы, чибәр, үзенә югары бәя бирүче җырчы. Минем өч популяр җырым бар. Ну, ничек өч? Бер. Ну, ничек популяр? Ну, бәлки ишеткәнегез бардыр инде. Мин э, теге беренче стендап булганга әзрәк дулкынланам, шуңа күрә шундый план кордым. Әгәр дә менә э, кызык булмый икән, көлмисез икән, ә бит. Диджейга флешканы бирдем. Җырлаячакмын бер 40 минут. Шул бер җырны. Мин татар эстрадасы вәкиле буларак, э, артистларыбызны э, рус эстрадасы җырчылары белән чагыштырырга яратам. Менә безнең бит инде Салават Фәтхетдинов. Менә кем белән чагыштырыр идегез аны? Әйе, дөрес. Филипп Киркоров. Лещенко. Ул да бит э, Филипп Киркоров кебек безнең Салават та любой кешегә суга ала бит. Любой кешене әллә кая җибәрә ала. Ну, сал, төшермәгез һәм Салават абыйга күрсәтә күрмәгез. Мин Филипп Киркоров белән аны чагыштырдым дип. Э, Әнвәр Нургалиев. Кем? Дөрес, Стас Михайлов. Э, нәкъ менә э, Стас Михайлов кебек, аның белән дә менә шундый олы яшьтәге апалар хыялларында култыклашып никах укыталар. Филүс Каһиров. Ничек? Әйе, Басков. Шулай ук э, Татарстанның алтын тавышы, әй бит. Натуральный блондин. Һәм шулай ук Кремльдә бик еш чыгыш ясый бит. Аннан соң кем бар безнең? Элвин Грей. Ничек? Туфта полный, дөрес. Кем? Ленар Яшин. Әйе, дөрес. Элвин Грей. Менә мин үземне кем белән чагыштырыр идем дип сорарсыз сез, әй бит. Мин үземне Никита Малинин белән чагыштырам. Ну теге, хәтерлисезме аны? Теге кыяфәте, йөзе истә түгел, но вроде ишеткән бар. Аеруча фамилиясен. Ул да бит үз вакытында бер ел чыгып, Я ведь для тебя, котенок, дип бөтен Рәсәйнең тәңкәсенә тиде һәм юкка чыкты. Менә минем дә җыр, менә Эх, дәрт бар иде җыры бөтен тишектән яңгырады. Әле күпме тишекләрне яңгыратты. Дөрестән дә хит булды ул җыр. Менә бит җырның хитмы буламы, юкмы икәнен беркайчан да теге белеп булмый. Шуңа күрә менә шәп булыр иде, әгәр дә безнең Татарстанда шундый курьерская служба доставки хитов булса, әй бит. Менә күз алдыгызга китерегез, Салават Закиевич үзенең 98 нче сезонына әзерләнә, шалтырата шул службага. Алло. Ну, мин сәләмә пародист. Миңа бер-ике хит кирәк ие. Әйдәгез, двойной гармун белән. Каеннарны бераз өстәгез. Бу юлы сандугачларсыз булсын давай. Все, Солод Закич, ярар, ярты сәгатьтә китереп бирәбез. Все, әйбәт бит. Әйбәт. Һәм инде видеоларда күргәнегез бар бит теге курьерлар качып кына лифтларда теге пиццаның салямин ашып куялар, картошка фрины ашыйлар. Менә монда да шундый курьерлар эшләр иде. Әй бит. Теге бара курьер машинасында. Гомерем шулай узар. Бер куплетын гына алыйм әле. Радик, җиттеме сиңа юкмы? Менә шулай итеп, менә дөресен генә әйткәндә, мин дә шул служба белән кулланыр идем. Дисәм, ну, курьер булыр идем, наверное. Чөнки менә хәзерге вакытта җырларның бәясенә карасаң, әй бит. Әйтерсең, аларның көен Ганс Зиммер язган. Ә сүзләрен, белмим мин, Джоан Роулинг язган. Ә сатып бирә Илмир Азгамов. Минем ише тинтәкләргә. Беләсезме, шоу-бизнес ул дөрестән дә бик зрәгә генә бизнес түгел бит ул. Ул бик чыгымлы әйбер. Менә уйлап карагыз сез, җырның сүзләрен сатып алырга кирәк, көен сатып алырга кирәк, аранжировкасын сатып алырга кирәк, акча түләп, аңа клип төшерергә кирәк, Җитмәсә, аны күрсәтсеннәр өчен, акча түләп, эфир вакытын сатып алырга кирәк. Сез мине зрәгә монда чыкты дип уйлыйсызмы? Монда бит бушка төшерәләр һәм бушка күрсәтәләр. Шуңа күрә Рамил Закировның яңа җыры Каракай! Давай! Каракай, тәмлеме, бөрлегән иреннәр карама берсенә барлыган күзләр миләштәй йөзеңле шомырттай керфекләр үзеңдәй сиреннәр алып барам сиңа. Ярар, дуслар, рәхмәт бик зур сезгә. Шәп публика сез. Хей! Бик рәхәт булды сезнең белән. Рамил Закиров булды, алкышлар. Үзен яңа яктан ачып карады һәм э, яхшы эксперимент дип санарга буламы моны? Әлбәттә, әлбәттә, әлеге алкышлар дәлилдер, шулай бит. Дәвам итәбез. Э, безнең әлеге чыгарылышта бердән-бер Кызыбызны, шаяртучы кызыбызны чакырасы килә бирегә. Аеруча да алкышларга күмеп каршы алырсыз дип ышанып калабыз. Каршы алабыз Динара Зиннәтова! Хәерле көн. Исәнмесез? Мин әйтәм, ни өчен без татарлар һәрвакыт кемгәдер ошарга тырышабыз? Әйтик, кердем мин кофейняга бер көнне. Карыйм, минем алда бер кыз басып тора, заказ ясый. Капучино на кокосовом һәм вегетарианский боул заказывать итә үзенә. Карыйм, аның стаканчигында Сония дип язылган. Мин әйтәм, Сония, ну син кемне алдамакчы буласың? Күренеп тора бит, син кичә генә Каз йолкыгансың. Аннары ул мескен казның канаты белән идән себергәнсең. Каурыйлары белән таба майлагансың. Ну нинди Сания синнән вегетарианка? Син максимум бик начар орнитолог. Шулай без э, татарлар инде күп нәрсәне үзләштерергә тырышабыз. Мәсәлән, ишеткәнегез бардыр, хәзер модага кереп бара музыкада шундый агым, кальянный рэп дип атала. Имеш тә яңа направление. Беләсегез килсә, күпләр минем белән килешер дип уйлыйм. Кальянный рэпны татарлар уйлап чыгарган 90 нчы елларда. Габделфәт Сафин сәхнәгә чыга иде дә, Ох! дип җибәрә иде дә, бөтен сәхнә супер төтенгә күмелә иде анда. Кальянныйларың бер читтә торсын. Кальянный рэп, диләр. Тальянный нәфкать диясе килә. Җавап буларак. Яисә, мәсәлән, бар бит әле шундый персонаж Гном Гномыч. Типа, карагыз, артистларның баласы, шундый үзенчәлекле, шундый талантлы бала. Вообще-то безнең үзебезнең Гном Гномыч бар иде. Муса Маликов, әгәр дә син моны карыйсың икән, син минем краш. Яисә менә LJ. Типа ак линза кигән дә, имеш бер нәрсә күрми, шундый текә. Типа шундый крутой. Миңа калса, безнең Элвин Грей все-таки текәрәк. Ул сәхнәдә бер нәрсә күрми башласа, ак линза киеп азапланмый, просто сәхнәнең кырыена утырып, тамашачылар белән сөйләшә башлый тормыш турында. Супер способ. Э, гомумән, хәзер яңалыкларда бит инде фейклар күбәя башлады, җыен пропаганда. Ә бездә татарларда үзебезнең тикшерелгән ышанычлы мәгълүмат чыганакларыбыз бар. Ул да булса төрле юрау ышанулар һәм гаилә календаре календарендәге сынамышлар. Тик аларның күбесе искергән дип уйлыйм мин, шуңа мин берничәне яңаны язарга булдым. Яңа сынамышлар. Беренчесе. Әгәр дә нәсел җепләренең өзелүен теләмәсәгез, яңа айфоныгызны туганнарыгызга күрсәтмәгез. Әгәр дә ТНВ каналын карамасагыз, һәрвакыт егылачаксыз бу тормышта. Чөнки сездә таяну ноктасы булмаячак. Әгәр дә идәнгә калак төшереп җибәрсәгез ялгыш кына, робот-пылесос тыгылачак дигән сүз. Әгәр дә идәнгә ртутный градусникны төшерсәгез, кунаклар килми, ә киресенчә, өйдә булган бөтен кунакларыгыз өегездән чыгып сызачак. Тагын бер сынамыш. Кем әбинең пенсиясен ала, шул аны карый. Һәм соңгысы, әгәр дә интернетта татар блогерларының страничкаларына язылмасагыз, һәрвакыт авырыячаксыз. Чөнки алар сата торган БАДлардан мәхрүм калачаксыз. Минем шуның белән шул рәхмәт. Динара Зинатова булды, алкышлар. Конспектларга җитештегезме? Ярый, бер дә булмаса, аннары соң тагын сөйләрбез сезгә, кабатларбыз, яме язып алырсыз. Барысы да аңлашыла, барысы да кирәкле, шулай бит. Дәвам итәбез. Безнең инде гомумән э, үзенчәлекле чыгарылыш монда Рамил Закировның да без э, чыгышын күрдек, шулай бит. Кайчан әле ул стендап сәхнәсендә чыгыш ясар иде. Хәзер инде киләсе катнашучыны чакырсам, сез гомумән шаккатырга мөмкинсез. Дөрес хәлме бу дип. Шуңа күрә озын-озак сузып тормыйм. Сәхнәдә Илһам Шакиров! Сәлам, сәлам. Сәлам барыгызга да. Әйе, минем исемем чынлап та Илһам Шакиров. Монда утыручылар аңлыйдыр инде, ул бөек җырчыбыз хөрмәтенә миңа кушылган. Ләкин мин аның кебек матур җырлый белмим. Шуңа да карамастан, минем репертуарда бер җырым бар. Мин аны гадәттә бәйрәм ахырында җырлыйм. Менә кешеләр кайтып китми утыра бит. Мин чыгам, бер җырны җырлыйм, берәү дә калмый. Шуңа минем девиз да бит. Бер җыр һәм берәү дә юк. Ә инде менә Илһам Шакировны белмәгән кешеләр дә бар. Андый кызлар белән танышырга яратам мин. Менә алар белән танышасың да, беренче көнне утырасың бит инде. Менә мин тегенди, мин фәлән төгән дип. Мин аларга әйтәм. Менә мин Казанга күчтем дә, үз исемем белән урамга исем куштым дим. Ошамыйлар, картаны ачып күрсәтәсең, менә бит. Алар инде, о, дәртләнеп баралар. Шунда алып барам аларны Салават күперенә. Анда Илһам Шакиров белән Әлфия Авзалованың очрашкан җирдә бер аулак җир бар. Шунда баралар да илһамланып, шәп кәеф белән өйләренә кире кайталар. Мин үзем Мөслим районыннан, Үрәзмәт авылыннан. Бәлки бу исем сезгә берәү дә әйтмидер. Ә менә Әнәк авылын барыгыз да белергә тиеш. Ул безнең президентыбызның беренче президентның авылы. Менә мин шуның күрше авылында яшим. Менә ул шул кадәр якын, без Шәймиевның кайтканын сразу беләбез. Ничек итеп? Шул яктан музыка уйный башлый. Юл буенда каеннар да шул якка авышалар. Һәм тагын кем инде Әнәккә вертолет белән кайтсын. Инде бабай дигәч, менә минем авылда барысы да бабайны повар дип йөртә иде. Мин әйтәм, нинди повар булсын, мин аңа кунакка барам, бер дә күкәй дә пешергән юк бит аның дим. Сөйләп киттеләр, шул бәләкәй вакытында ул шул күкәй пешерергә булган. Алган таба, күкәйләрне сәндерәгә менеп киткән. Сәндә астына печән өйгән, салам куйган да яндыра җибәргән. Кыздырган күкәйне дә кыздырган, ун тавык та пешкән, биш тарак та һәм бер абзарны яндырган. Менә шуннан бирле аны повар дип йөртәләр. Әле хәзер дә бит ул тәмәкесен кабызганда менә гел шул сәндерәгә карый. Нәрсә уйлыйдыр белмим. Инде менә авылда яшәдем мин. Авылда бит инде ул менә гел ярыш бара. Күрше-күрше белән гел ярыша. Ул элек мал-туар белән ярыша иде. Анда инде сарык, тавык белән. Хәер, алар киме бетте, башка төрле ярыш башланды анда. Ул менә кем антеннасын бигрәк күтәрә дип ярышалар, менә телевизор антеннасын. Берсенә яшен сукты да туктадылар. И, IPTV керде инде, яры тынычландылар. Ә менә кыш җиткәч, алар теге кар аттыргыч белән ярыша бит. Менә ул аны кар яуган көнне алып кайта, кабыза, и чистарта. Башта менә үзенең ишек алдын чистарта ул. Аннары капка төбенә чыга. Бер як күршесенекен, икенчесенекен китә урам буйлап менә ул. Әкрен генә бөтенесе күрсен дип акырта-акырта бөтен урамны чистартып чыга да һәм бүтән аны эшләми. Менә җылап сорасаң да, синең капка төбен чистартмый ул. Бер, бер мактанды, шул җитте аңа. Э, инде менә кыш көне дигәч, кыш көне гадәттә э, салкында инде ничек үткәрәләр? Ул өйдә, телевизор каршында, теге пледкә ябынып кино карыйлар. Ә безнең минус 37 икән, әти, киттек палас кагарга ди. Менә шул салкында инде иң әйбәте. Әле аның паласы паласмы? Ул бит 5-кә 4. Ну, 20 квадрат метр күз алдына китерегез, кешенең квартирасы 20 квадрат метр, ә безнең палас шул кадәр. Әле ул озын булгач ишеккә сыймыйдыр, без нин тәрәзәне ачадыр, теге пенлап куйган. И тәрәзәне туп-туры чыгарасың да бастырып куясың. Аны инде болай гына егып булмый бит, башта мин көрәшәдер идем теге. Тәкә көрәшкә йөрдем моны. Алып саласың, типкәләп тә аласың инде аны. Җәеп җибәрәсең и таптыйсың. Таптыйсың, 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 таптыйсың. Бөтен кар тузанга бата. Алай гына бетми бит ул. Менә ул теге тузан төшкән җирендә кар бик озак эрий, теге калын тузан булып бара. Җәй көне берәй дә үсми. Аннары аны кога башлыйсың, ә тузан бетми. Мин аңлаймын, әллә берәнди тузан заводы бар анда, каян чыгадыр шул кадәр. Ну, или инде күршеләр кергәндә теге кесәсеннән өйдә калган тузанны ташлап чыгалар. Ике генә вариант. Инде авылда кемнең көтү каршына төшкәне бар? Бармы? Көтү көтәргә түгел. Ул инде теге сыерың кайтмаса бара идең анда. Барасың анда бит әбиләр шундый оригинальный алар. Анда сыер булса ул Машка, үгез булса Мишка. Нишләп торалар ул рус исемнәрен яратмаганнар. Алар инде гадәттә тез басар да Машка, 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 Машка дип кычкыралар. Ә менә нишләптер минем әби сыерга муфта дип исем кушкан. Әле ул бара басасың да, муфта кайт, кайт, кайт дисең, менә бөтенесе кычкырып килә, шунда булган кеше. Ә урамда кайтып барасың бит инде, аны куып кайтасың. Чыгалар да, кара әле, Әфинәнең муфта белән тормозы кайта диләр. Э, кечкенәдән минем сизгерлек бар. Менә Человек-паукның паучье чутье дип атала бит инде. Мин арт як белән сизә идем. Ул Ул каян калган? Менә безнең өйдә люстрада тал чыбыгы эленеп торадыр. Мин аны күт антеннасы дип йөртәдер мине бәләкәй вакытта. Шуннан калган микән ул менә аның связь. Әтинең машина белән урамнан борылганын мин сизә идем. Менә компьютерда уйнап утырасың, так оп. Все, сүндердең, чыгып киттең. Ул кайтып туктый. Менә шул моменттан инде. Ул ул миңа хәзер дә булыша. Дуслар белән җыеласың, утырасың, ул бит инде егетләр утыргач төрле хәл була. Такой, ярар, егетләр, мин кайтам дим, кайтып китәм. Ярты сәгатьтән я сугышалар, я шунда алып китәләр аларны җыеп бөтенесен инде. Менә шуңа сез дә монда караштырып торыгыз, әгәр мин чыгып китәм икән, ярты сәгатьтән дә озак тормагыз, сез дә кайтыгыз. Рәхмәт. Менә бит хәзер горурланып сөйләрлек булды Илһам Шакиров белән бер сәхнәдә булдым дип. Алкышлар бирик әле үзенә. Рәхәт иттереп авылга алып кайтып килде. Шулай бит авылны искә алды. Дәвам итәбез. Хәзер бирегә чакырасы килә Казан дәүләт аграр университетының алып баручылар кафедрасын кызыл диплом белән тәмамлаган шаяртучыны Артур Сабиров. Каршы алабыз. Сәлам, дуслар, кәефләр ничек? Әйбәтме? Молодцы. Җәмәгать, әйдәгез әле теге э, залны кыздыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Сезнең ярдәмегез кирәк булачак хәзер миңа, яме? Мин кычкырам бал дип, име? Сез кычкырасыз май дип. Әзерме? Әзерме? Әйдәгез әле. Бал! Еще раз. Бал! Бал! Ой, молодцы. О, алкышыбыз бер-беребезгә. Молодцы. Итак, жюри белән дәвам итәбез. Э, Линария, э, әйт әле миңа зинһар өчен, апрель аеннан соң нинди ай килә? Апрельдән соң. Я, я, берсе генә килә, ана кайсы килә? Май килә. Молодец! Бер балл Линарига, молодец! Әфәрин, э, Сирин дус. Менә әйт әле миңа зинһар өчен, көнбагыштан нинди әйбер ясыйлар? Абсолютно верно! Бер балл! Әфәрин! Так, Ренат, әйт әле, менә, әгәр дә сөт өстене озак итеп әйләндереп торсаң, нәрсә килеп чыга? Не тупи, нәрсә? Нәрсә килеп чыга? Әйләндереп тор. Молодец! Бер балл! Бер балл Ленар, э, Ренатка. Әфәрин. Инде җәмәгать, менә э, залны майладым, жюриларны майладым. Инде кадерле жюри әгъзалары, минем чыгышым ахырыннан соң әҗәтегезне кайтарырсыз дип уйланып калам. Я, балларны кире кайтарырсыз. Ә без дәвам итәбез, дуслар. Бер алкыш биреп алыйк әле миңа. Минем исемем Артур була. Привет. Ә, беләсезме, менә минем нәрсә ачуны китерә, име? Менә э, без татар халкы, гомумән Рәсәй халкы, име? Бер кайчан да үзебезгә килеп төртелмәгән килеш бер бер дә эшләмибез. Мәсәлән, э, килеп төртелмәгән килеш без укый башламыйбыз. Килеп төртелмәгән килеш без хәтта туалетка бармыйбыз. Борынга әгәр дә УЗИ фотографиясен китереп төртмәгән килеш, без егетләр өйләнмибез дә хәтта. Әйе. Һәм килеп төртелмәгән килеш, без хәтта, хәтта хастаханә, больницаларга йөрмибез. Ә анда барырга кирәк, между прочим. Миңа калса менә болай. Әгәр дә сиңа 25 яшь икән, синең обязательно булырга тиеш үзеңнең докторың, врачың булырга тиеш, кардиолог булырга тиеш. Син инде Гүзәл Уразованың БАДларын эчә башларга тиеш. Обязательно. Һәм әлбәттә, менә шушындый мыек җибәреп, мондый э, норковый шапка белән әзрәк кенә Рено Дастерга карый башларга тиеш әкрен генә. Вакыт, вакыт дия дия. Ә без боларны эшләмибез, чөнки без куркабыз. Куркабыз больницалардан, хастаханәләрдән куркабыз. Ну мин аңлыйм, аңлыйм алардан, чөнки мин үзем дә куркам. Мин менә вообще э, каннан куркам, дөресен әйткәндә. Менә жыгылам инде сразу кан, кан күрүгә. Ә авылда мал суйганда үгезнең башын мин тотам. Алкышыйк торган бер. Да? Ә больницадан куркабыз ни өчен? Анда бит килеп керүгә куркыталар. Менә больницаның ишеген ачып җибәрәсең, име? Сине анда шкаф кадәр хатын каршы ала, име? Һәм ярты юлдан акыра, бахилалар киябез, ди. По-любому ул апа по залету кияүгә чыккан. Иманым камил. Иначе, име? Юкка гына ул аптекадагы пакетларны кияргә кушмас иде. Әйе, әйе. Менә сразу шулай килеп чыга. Һәм менә э, больницалар бит ул медицина бит инде, шулай бит, ниме? Э, медицина төрле була. Менә бар безнең әниләр медицинасы, шулай бит инде, име? Матур әни медицинасы. Башың авырта икән, башыңа кулын куеп тора, бетә. Эчең авырта икән, бар туалетка барып кил ди. Бар әти медицинасы. Ансы серьезный. Ул инде, әгәр дә чирләп китсәң, ул сиңа сарымсакны, суганны бәтеп турый-турый да, борыч белән сөттә кайнатып эчертә сиңа. Бер вирус, бер нинди бер грипп, бактерияләр, бер бер нәрсә килми, хәтта бер кеше дә яныңа килә алмый, менә. Һәм шуннан соң синең эчең авырта, син чабасың әни янына. Эче авырткач, әни кая җибәрә? Маршрут построен. Урыны билгеле аның. Ә бар инде минем яраткан дәү әни медицинасы. Менә ансы әйбәт, менә ансы рәхәт. Әзрәк кенә э, сыркаулап киттең икән, чирләп киттең икән инде, име? Дәү әни сиңа тиз генә йөгереп кенә теге төнәтмәләрен әзерләп килә. Теге э, төрле карлыган яфраклар, кура яфраклары, мәтрүшкәләрдән җыя, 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 сиңа шуны төнәтмәләр ясап куя. И сине шулай дәвалый. Ә дәү әни үзе авыртса, нурофен эчә. Һәм барыгыз да күргәнегез бардыр инде, име? Һәр дәү әнинең э, карт әбидән калган әманәте бар. Менә шушындый матур гына аптечкасы бар. Менә ул аптечкада, име, бөтен әйбер бар менә. Менә аны ачып җибәрәсең, иң беренче булып анда сап-сары шундый бинт тора. Именно карт әбидән калган. Аны ул бинтны байтып ачып җибәрәсең икән, тузаннан Имхотеп язуы килеп чыга. Бик кирәкле әйбер ул. Һәм бар анда, әлбәттә инде, э, спирт савытындагы су. Ни өчен су? Потому что аны дәү әти иртәрәк тапты. Бар аннан соң теге золотая звездочка дигән шушындый тимер калай бар иде. Кемнәр хәтерли, алкышлагыз әле. Беләсезме ул әйберне? Эй, малай, любой чирдән булыша инде менә. Башың авырта, монда сылыйсың. Иренең ярылды, монда сылыйсың. Борының тыгылды, монда сылыйсың. Кариес борчый, пожалуйста. Любой әйбердән ярдәм итә. Һәм обязательно шушы аптечканың төбендә булыр иде бөти. Обязательно, чөнки ул бөти кирәкле әйбер. Аның арткы ягында 250 сум акча тегелеп куелган. На всякий случай. Әйе, ә без больницадан куркабыз, дуслар. Ну, мин дә куркам, мин дә куркыр идем. Менә ул бит врачлар, алар бит бик э, карап торышка бик кырыс кешеләр бит алар. Аларда теге эмоция дигән әйбер гомумән юк. Менә аңларга була, алар профессионаллар. Алар 7 елга, алар гомер буе укыйлар врачлар. Шуңа күрә, дуслар, әйдә бер алкышлар биреп алыйк әле безнең табибларга, врачларга. Рәхмәт аларның хезмәтләре өчен чынлап та. Менә алар бит, э, аларга керәсең приемга, все по факту. Авырта, авыртмый, сула, сулама, и все. Артык сорау бирми ул сиңа. Ә менә ГАИ хезмәткәрләре киресенчә. Алар сезнең белән дуслашырга тели. Туктаса, туктата сине бер вакыт гаишник. Туктата да, "И, энем, абзый, кая чабасың инде син, ә?" ди. Дуслаша синең белән. Кая чабасың инде, ә? Өеңә кайтасың бар бит, ә? Өйләнгәнме соң син? Юкмыни әле? Ну, вакыт инде, вакыт, өйләнергә кирәк. Ие. Ә, машина әйбәт икән, ие. М, әйбәт. Кайсы яктан соң үзең? Ә, Зиннурны беләсеңме соң? Яра. Сәлам әйт аңа, сәлам әйт. Ие, бергә укыдык без аның белән, ие. Дуслаша синең белән. Болай туйларны күпмегә алып барасың соң? Менә өйләнергә уйлыйм әле, ие. Миңа күпме алып барасың? Ә үзе сиңа шул вакытта 5000гә штраф язып ята. Җайлап кына. Менә, гай, алар шундый кешеләр. Ә врачлар алай иттерми иногда. Миңа беләсеңме, нәрсәдән килеп чыга ул? Менә врачларның шундый кырыс булулары, ул барысы да клятвага бәйләнгән, антка бәйләнгән. Менә бит элек вакытта врачлар бирәләр иде клятва Гиппократа дигән әйберне. Хәтерлисезме? Кая хәтерлисез, 94-тә бетерделәр аны. Аннан соң Гиппократ булдыра алмый башлады, шуннан соң клятва врача китте. Менә минем дус егет бар, име? Аның кушаматы Гиппократ. Чөнки аңа э, медколледждагы кызлар гына бирә. Ну, ант бирәләр дип әйтүем инде. Клятвасын бирәләр, әллә уйламагыз. Вот. Ә менә шундый бер э, уй бар миндә, име? Бәлки сез минем белән ризалашырсыз, име? Менә врачлар, име, теге докторлар дип әйтик инде, име, үзләрен һәрвакытта да өстенрәк күрәләр теге ветеринарий врачларына караганда. Ә хотя без барыбыз да беләбез, кемнең перчаткасы озынрак икәнен, шулай бит? Теге үгезләрнең баҗае турында әйтәм хәзер, если что. Менә ул ветеринарий, менә бөтенләй башка дөнья инде, име? Баш, вообще башка дөнья. Минем этем бар, яраткан этем, име? Кушаматы Граф. Алып килдем моны э, шунда ветеринарныйга инде. Алып килдем, килеп керешкә бахилы кирәк түгел. Шунда э, үгезнең тиресен аягыңа сөртәсең, җайлап кына бай иттереп. Кереп китәсең. Һәм шуннан соң ресепшнда язылдык та инде, и мөрәҗәгать кешегә нинди матур. Тып-тыныч коридор һәм медсестра чыкты да, Граф Сабиров, к доктору ди. Мин әйтәм, менә, менә ичмасам кешегә карата хөрмәт барлыкка килгән. Ярты сәгать шундагы коридор алкышлап торды миңа. Иманым камил, ие. Бер дигән, бер дигән. Аннан соң минем мәчем дә бар, име? Аны тоже яратам. Но әгәр дә ул мәче үлем хәлемдә булса да, анда алып килмим. Юк, алып килмим аны. Чөнки аның кушаматы Дундук. Алып килмим. Ну, менә шушы клиниканың нәрсәсе ошады име? Где-то бер анда бер э, яр сәгатьләп, бер сәгатьләп тордык без анда, име чиратта. Хотя бы бер эт булса да инде, миңа только спросить дип кереп чыкмады берсе дә. Все нормально, бөтенесе дә әйбәт. Хотя, име, э, берсе анализын шунда коридорда калдырган ие, конечно. Но ансы кирәк түгел инде. Инде җәмәгать, барыгызга бик зур рәхмәт. Сау сәламәт булыгыз. Сезнең белән булдым мин, Артур Гиппократ. Рәхмәт. Артур Сабиров алды алкышлар. Күп алкышлатты, мин дә тагын бер өч тапкыр алкышлатам. Җәмәгать, каршы алабыз сезнең каршыгызда Эссе дуэты! Воу, сәлам, сәлам, дуслар! Сәлам! Сезнең каршыгызда Эссе төркеме һәм җавап төркеменә безнең төркемнән респект! Һәм без башлыйбыз. Киттек! Күз алдыгызга китерегез, дөньядагы иң беренче промоутер. Бармактан тарт. Юк инде. Мин барыбер аны эшлим. Ә, Бер татар егете беренче тапкыр секс-шопка килгән. Авызыңа керим. Әстәгафирла. Тәүбә, тәүбә, тәүбә. Исәнмесез, бер нәрсә сайладыгызмы? Миңа әстәгафирла и тәүбә, тәүбә, заверните, яме. Әле берегезнең дә күргәне юктыр. Ә, Ике ченчек, ике чебен бер-берсе каршында мактаналар. Мин э, менә мондый тавыш белән оча алам. Хе, Фигня ул. Менә мин берсендә кайтып барам, очам инде өйгә, короче, хатын, балалар көтә өйдә. Ага. Штай монда килеп чыкты ике үрмәкүч дә туктаталар мине, короче. Мин әйтәм, ну ашыгам егетләр, ну җибәрегез инде, кеше булыгыз. Ну юк, все, прикинь, мине бәйли башладылар болар. Все, превышение. Мин әйтәм, ну, волки позорные, мин әйтәм. Нәрсә? Ну, кешеләрдән ишеткән Ага. имеш. Вот. И все. Все, мин әйтәм, ну, может, мин әйтәм, ну, взятка бирим. Мин мин әйтәм, мә, бер кулына бирдем, икенче кулына, өченче кулына. Мин әйтәм, күпме кул соң сездә, минем акча бетте бит инде. Все, мине припекли, считай, ну, утырттылар. Кая? Ике, ике тәрәзә арасына, язга кадәр. Считай, от звонка до звонка, от рамки до рамки. От бзың до бзың, как говорится. О, Вот. О, Фәрит, сәлам! Тагын шул ябыша торган лентага эләкте. Без аны үзебез арада финика дип йөртәбез. Нигә? Күпләр ятты инде анда, күпләр калды. Кайсысы аягын калдырды, кайсысы канатын. Кара, син нишләп шундый довольный соң әле? Мин бәдрәфтә булдым. О, кемнәрдер ресторанга йөри. М-м-м. Кара, мин әзерләнеп торыйм әле. Ә син кая җыенасың? Ә, бүген аш бит. Абыстай каршында утырасы бар. А, Сезнең каршыгызда эссе төркеме иде. Рәхмәт. Респект, рәхмәт! Эссе дуэты булды сәхнәдә, алкышлар. Шуның белән безнең әзерләнгән чыгышлар тамам. Барлык шаяртучыларны чакырасы килә сәхнәгә. Кайнар алкышлар астында әлбәттә рәхим итегез. Ә, Хәзер э, барыбыз да күзләрне юнәлтәбез, төбибез жюри әгъзаларына. Әйдә, Сирень, микрофон синдә. Рәхим ит, кемгә бирәсең үз балыңны? Ну, мин гадәтичә, мин э, иң җиңелен әйтәм дә, ә дальше авырын киләсе жюри әгъзаларына калдырам. Э, Кемгәдер теге дөрес түгел булып күренер, чөнки алар минем якын дуслар. Ну, шулай да мин менә ике чебенгә бирәм. Эссе дуэты безнең бер балл алды. Татар малай, рәхим ит. Ә, Миңа да бик нык ошады. Илһам Шакировка бирәм. Илһам Шакиров, бер балл. Ленария Мөслимова, рәхим итегез. Мин теге хатын-кыз солидарлыгын саклап, Динара. Эссе дуэты Илһам Шакиров һәм Динара Зиннатова берешәр балл алдылар. Алкышлар аларга. Без хәзер икенче бәйгегә күчәбез. Ул безнең импровизация. Монда шаяртучыларга жюри әгъзалары ниндидер хатирәләрне искә төшерергә тәкъдим итәчәкләр. Ә, алар шаяртырга гына тиеш, бар да гади. Әйдәгез, һава торышы турында берәр кызыклы хатирә. Һава торышы турында кызыклы хатирәләр бихисап, алкышлар, әйе, искә төшерергә була рәхәтләнеп. Илһам. Һава торышы дигәч, минем тагын шул авыл мәктәп искә төшә. Менә мине гел һава торышы нинди булса да, мине мәктәпкә гел җибәрәләр. Менә урамда таш явамы, буранмы, минус 40 менә любой вакытта барадыр мин. Аның бит ни иде, әнинең отмазкасы да җиңели. Улым бар, барып кайт ди. Ярты көн утырасың да кайтасың ди. И шунда барадыр инде, шунда ике кеше утырадыр, мин һәм укытучы апа. Ул миңа иптәшкә килә иде. Дөресен дә күпләребезнең шулай булгандыр. Әле ул кем мәктәпкә якынрак яши, ул килми иде. Ерактан анда 40 градустан булса да киләләр, андый хәл дә бар. Һава торышы. Мин бәләкәй чакта э, һава торышын менә болай тикшердем. Э, Ул бармагындагы бармагындагы мантыйны сизде ул. Э, если җил исә анда, чуть тизрәк җигерерсең. Рәхмәт. Сезнең бәлки сорау тугандыр, нишләп э, әлеге бәйгедә безнең бер генә катнашучы чыкты дуэттан дип, э, без алай гаделрәк булыр дип саныйбыз. Чөнки инде ике баш уйларга җиңелрәк, шулай бит. Ә мин 19 елда Кытайда ял иттем. Вот анда ичмасам һава торышы. Исегезгә төшерәм, бәйгенең асылында мактану түгел, искә төшерелә иде безнең, әйе. Рәхмәт. Без кечкенә чакта һәрвакыт ял саен авылга кайта идек бар гаиләбез белән. Һәм кыш көне кайчакта шундый бик каты бураннарга туры килә иде. Һава торышы һәм урамда бик каты буран себергәндә, әни аны киметер өчен магнитоланың тавышын баса иде. Яхшы, э, әйбәт, әйме. Алкышлар биреп нокта куярга да, алга таба барырга тәкъдим итәм. Татар малай. Беренче шаккату. Берәр хатирә. Менә бу МЧС киемен күрдем дә, сразу шаккаттым мин сиңа бүген, точно анысы. Беренче шаккату. Татар малаены күрдем. 30 яшьтән соң беренче шаккату ул э, хатын-кызларның бала табу тапмавына карамастан тазаруыңны аңлау. Әйбәт, әйбәт фикер. Минем э, шаккату мондыйрак булды. Мине 5 э, яшьтә әти мунчага алып барды. Шәһәр мунчасына. Э, мин анда шаккаткан идем. Ир-атлар бүлегендә эшләүчеләр хатын-кызлар. Уйлап карагыз сез, 200 ир-ат шәрә. Һәм хатын-кызлар эшли. Шаккатмадыгызмы сез? Вот мин шаккаткан идем анда. Анда еще негрлар. Анда иң шаккатмый торган кешеләр шул хатын-кызлар инде как раз. Шул. Әйе. Э, мин шаккаткан идем әниләрнең теге пошмаслыгыннан. Э, мин бәләкәй вакытта мин башка көрәк белән бирделәр, әйме? Сизелә. Әйе. Әйе, чәчне буяткач та алар аптырадылар. Миңа хәер сөйләделәр аны. Без күршеләрдә ул. Апалар әйтә, килеп кердек ди. Әни өй жуып ята икән. Карады да, яра диде дә, ди. Лейкопластырь ябыштырып куйды, дальше идән юа ди. Ә монда өч шоферлык булган. Шуңа менә шаккату. Яхшы. Без, э, без сине дә беренче тапкыр күргәч, бер өч көн отходили, шуңа күрә. Әйдә, ярый. Только бер үкне түгел. 2010 елда Америкада яшәдем. Шунда килеп төштек тә, безне каршылаучылар татарлар иде. Америкада яшәүче татарлар. Һәм без студент егетләрне алар каршы алып, хәзер ди, машинага утыртты да инде без 3-4 егет. Э, алып бара инде, в общем. Безгә фатир э, теге табарга ярдәм итә, алып бара. Нью-Йорк урамнары буенча. Бер заман бу әйтә, егетләр, что-то адаштым бит әле мин, ди. Адаштым, ди. Шулай итеп барды, барды, барды да, кая, менә бу егеттән сорыйм әле, кайда микән без дип. Шулай туктады да, тәрзәсен төшерде дә, үтеп бара торган егеткә, дустым, карале, Ocean Parkway 7 кая монда, ди. Татарча. Теге мужик былай борылды да, Син тинтәк, монда түгел ул, тегендә, ди. Менә анда шаккаттым мин. Юк, моны әйтергә Юк, бу чын булган хәл. Монда көлергә кирәк тә түгел. Ә, әле искә төште. Бер вакыт шаккаттым, әйтим ничек. Ана, ана, кара. Я, ике тапкыр шаккатканмын икән. Э, авылда көтүгә чыгасың бит инде, име? Ха, бер сыер үгез сорап йөри тегендә. И, чаба башлады теге. Борыл дигәнем, борылды анаңныкы, кара әле моны. Шаккаттым менә шунда. Рәхмәт, рәхмәт, Артур. Күчәбез икенче хатирәгә. Әйдә, Сирень, рәхим ит. Беренче мәртәбә дуслар белән Аулак өйдә Яңа ел каршылау. Встреча Нового года на хате. Рамиль, синең өчен тәрҗемә ит. Әйе, монда Америкадагы историяләр булырга мөмкин, Китайдан, Египеттан. Әйдә, әйдә, Рамиль, уйлап чыгар тагын, нәрсәләр бар монда. Ну, бар андыйлар. Ничәнче ел булды микән ул? 2006? Мин Австралиядә. Юк, бу Чаллыда гына әле. Ул вакытта 11-нче, 10-нчы класста идек без. Әниләр кайтып китте авылга. Менә беләсезме, мин үземчә бит инде ничек дип әйтим, тәртипле егет. Ну, әниләр авылга кайтып китсә, юк инде. Квартирага җыйдым 25 кеше. Һәм без шул 25 кеше рәхәтләндек. Ну, гөжләдек инде. Иртә белән торуга, ул бит инде хәтерлисездер, кемнәр аулак өйдә ял иткән, иртә белән бит инде әниләр кайта сәгать 9-да, сез 6-да торасыз һәм иң беренче булып шешә бөкеләре эзлисез. Шуларны җыеп алырга кирәк. Мин уяндым сәгать э, иртәнге 6-да. Үземнең бүлмәгә кергән идем. Идәндә э, ята торган палас юк. Тотындым эзләргә. Юк, бер җирдә дә юк. Аннан соң э, балконга чыккан идем. Балконда эленеп тора. Кем бу егетләр теге күрәсең нәрсәдер түккәннәр дә инде. Миңа яхшы булсын дип, балконны киптер, ә, коверны киптерергә балконга элеп куйганнар. Рәхмәт егетләргә, бик шәп дуслар алар. Беләсезме, минем э, егетләр белән дуслар белән оештырган яңа ел ул э, 6 класс булган микән инде ул, без кечкенәләр бөтенебез дә, әйеме? Үзенчә әти-әниләр киттеләр апаларга. Без егетләр белән җыелышып, без дә ял иттек инде. Нәтиҗәдә сәгать 9-да йокыга киткәнбез без. Уяндык сәгать где-то сәгать 3-тә. Кемдер ишекне ябып япмаган булган. И рәхәтләнеп өйдән кар көрәдек. Беренче дуслар белән утырганда, да бит инде 18 яшем икән. Мин күп эчмәдем, шунысы, шунысы истә, минем хәтердә бөтенләй бер дә. Менә бер малай утыра өстәл кырында, ул менә утыра менә шулай уже. Хәр, реально он йокларга ятты бу, телефоны шалтырый. Карады, ул менә чын булган хәл, әнисе шалтырата. Алды, әй әни. Әйбәт, әйбәт, хәр ди, 10 минуттан кайтам диде дә ауды. Уятасың, уямый. Менә теге КВН алган кебек чын чын булган хәл минем дә, мин дә үз гомеремдә күргән инде. Шул. Яхшы. Бармы вариантлар? Динара, рәхим ит. Бу хатирә түгел, бу кагыйдә. Э, беренче ялгыз э, яңа ел дуслар белән яхшы узсын өчен э, татар яшьләренең шундый бер сере бар. Әниләр моның өчен бер кило пельмень туңдырып куярга тиеш сезнең өчен. Ә әтиләр бер литр самогон. Булды, рәхмәт алкышлар шаяртучыларга, яхшы хатирәләр. Бик кызык булды. Хәзер инде бәя бирергә кирәк, билге, балл. Сирень. Мин Рамилгә бирәм. Только ул озак сөйли. Бер җөмләне әллә 10 минут сөйли ул. Что-то җоклап китә башлады. Минем бабкай кебек сөйли башлады. Рәхмәт. Артурга. Артур, бер балл. Артур, әҗәтемне кайтарырмын дигән идем. Әйдә Мөслим егетенә. Ага, Ленария Мөслимова Мөслим егете Илһам Шакировка бер баллын бирде. Нәтиҗәдә безнең Илһам Шакиров 2 балл, әйме? Артур Сабиров 1 балл. Динара Зиннатова 1 балл. Рамиль Закиров 1 балл һәм Денис Эссе дуэтыннан 1 балл безнең. Катырак алкышларга мөмкин, әйе. Вот. Импровизациянең икенче өлешенә күчәбез. Монда да шулай ук бар да гади. Без инде танылган җырларның бер өлешен тәкъдим итәчәкбез шаяртучыларга. Ә алар аны кызыклы иттереп дәвам итәргә тиешләр. Башлыйбызмы? Әйе, минем э, моң осталыкларыма шаккатып, таң калып, алкышлар белән башлап җибәрсәк булыр. Киттек беренче җыр. Нәрсә булды сиңа бүген? Хотя бы туры килдемме? Якынча көен аңларга була идеме соң? Нәрсә булды сиңа бүген? Бер нәрсә дә булмады. Илһам Шакиров. Тар кешеләр кайтып китә бит. Икәү башласак, пожалуй, әйдә әле. Әйдә әле. Нәрсә булды сиңа бүген? Кичә туган көн бәйрәм иткән идем. Әйбәт. Төне буе караокеда. Рифмага килмәс инде әз генә. Килде бит. Килде. Нәр... Әзер. Давай. Нәрсә булды сиңа бүген? Кичә эчеп кайткан идем. Бу дөньядан туйдың әллә? Сайрый-сайрый җәен кышын. Төшерәләр бит. Эй, ни булды сиңа бүген? Рәхмәт! Ага. Можно мин анда җырласам? Әйдә. Әйдә. Әйдә әле. Нәрсә булды сиңа бүген? Хинкалиңны үрдең үзең. Хатын үреп җибәрде, хатын үрде. Бармы вариантлар? Әйдә. Нәрсә булды сиңа бүген? Илһам Шакировны күрдем. Киләсе җыр махсус, махсус синең өчен. Әйдә. Эх, дәрт бар иде. Эх, дәрт бар иде. Аптекалар ябык иде. Эх, дәрт бар иде. Киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар бар иде. Ошыймы кеше җырын җырлаулары? Алай түгелме? Әйдә үзең. Бармы вариантлар? Минем вообще бу җырны үзгәрткәнем юк, конечно. Беренче тапкыр бүген. Әйдә. Эх, дәрте бар иде. 33 тулган иде. Тез авырта, баш авырта. Шушы булдымы яшьлек? Яхшы, шушы. Ага. Давай. Денис, эх, дәрт бар иде. Илһам Шакировны күрдем. Яхшы булды, булды, булды. Әйдә шушы, шушы ноктада туктатыйк җырны, бу җырны. Киләсе җырга күчәбез. Ул да булса, әйдә, әйдә, сандугач. Динара, сезгә дә шаяртырга ярый монда. Әйдәгез. Әйдә, әйдә, сандугач. Сатып ал миннән бадлар. Әйдә әле. Әйдә, әйдә, сандугач. Үтә минем теләгемне. Син генә яба аласың минем ипотекаларны. Әйбәт иде бит, әйбәт иде. Ышан үзеңә, брат. Һәм ябырсың. Әйдә, әйдә, сандугач. Илһам Шакировны күргәч. Кайтып китәсең да, все. Әйдә, әйдә, сандугач. Авызыңны яп җырлый алмагач. О, әйбәт. Әйдә. Әйдә, әйдә, сандугач. Әйдә, әйдә, чыпчык, әйдә, әйдә, карлыгач, әйдә, әйдә, карга. В общем, кош теле пешерәбез, яме бүген. Яхшы. Яхшы, шушында тәмамларга да мөмкиндер. Бармы вариантлар? Юк. Алкышлар бирәбез катнашучыларга. Хәзер инде жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәр вакыт. Әзрәк бәйге турында бер-ике сүз әйтәбез дә, соңыннан балны бирәбез. Кем башлый? Чыннан да әлеге формат бик кызык. Без инде менә бер 5-6 кеше рәхәтләнеп калдырмыйча һәрбер уенга киләбез. Һәм чыннан да сәхнәгә бит инде син әзерләнеп чыгасың, ә монда бар импровизация өлеше. Һәм менә шушы өлеш ул чыннан да мин инде теге тел саклау темасын лоббировать иткәч, шул фикеремне чыннан да Тел әйтәсем саклаудан соң килә. лоббировать итү дигән сүз гомумән бик бик урынлы булмады бугай, бераз гына. Шуннан ничек бар шулай калсын. Чыннан да бу сәхнәдә кешенең, димәк, татарча фикер йөртә алуын тикшерә һәм чыннан да телне үстерүдә шундый үзенең йогынтысын ясый дип әйтик. Һәм оештыручыларга зур рәхмәт. Рәхмәт, әлбәттә, әлбәттә, бик дөрес сүзләр. Ул телне үстерүгә ярдәм итә шаяртучылар ягыннан да, караучылар ягыннан да мохтаҗлык бар. Шушы юморны аңнарга, тыңнарга шулай бит. Һәм балны кемгә бирәбез? Әйдә, булсын да, Мөслим егете. Илһам Шакиров. Мин дә берничә сүз әйтәм. Шалт Мөхәммәтҗан уенында мин беренче уенда бар идем. Хәзер ничәнче уен? Примерно. Җиденчесе. Әйе. Уровень үскән, һәрбер уенчы үзенчәлекле, кызык. Менә игътибар итсәгез, Илһам бик каушады. Мин дә хәзер генә каушыйм. Менә хәтта күзләре янып тора, шундый майланган иде. Шуңа күрә беренче баллны бирдем. Соңыннан инде әкрен генә җиңеләйде. Син элегрәк әй чыккан юк, беренче супер. Сиңа карап, башкалар да менә шулай үрнәк алып, шулай катнашырлар дип ышанып калам. Болар профессионаллар, супер. Син прям алар уровеньда булдың, молодец. Тавышымны бирәм Рамилгә. Рамиль прям минем өчен открытие. Рамиль шулай ук бер балл алды. Сергей. Мин бирәселәрне биреп бетерделәр. Миңа бик ошады. Вот, рәхәт булды, күңелле булды. Чәк кенә урыны-урыны белән кемдер сузды. Кемдер мактанды. Бер үк кеше инде ул. Кылтайды. Как мог эфирны үзенә тартты. Ну, бер баллны бирделәр инде. Әй. Юк, рәхмәт барыгызга да. Миңа башыннан ахырына кадәр бик теге мәзәк булмаган чакта да кызык булды тыңлап утырырга. Нәрсә булды микән дип, 5 кешенең, әле Гафур да бар безнең, алтысының башы алты төрле эшли, шуңа күрә төрлечә булды, кызык булды шуннан. Мин бу бәйгедә үземнең балны Артурга бирәм. Менә. Артур Сабиров шулай ук безнең бер балл алды. Баллар билгеле, нәтиҗәләр шулай ук билгеле. Бит, әйме? Үзе дә шаккатыр. Менә беренче шаккатуың бәлки шушында да булырга мөмкин. Безнең бүгенге чыгарылышта җиңде Илһам Шакиров! Алкышлар сиңа! Менә шушындый матур конверт, 10 мең сом синеке! Илһам Шакировка җиңелү обидно түгел менә. Шуның белән, дуслар, безнең чыгарылыш ахырына якынлашты. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока!